Ник шуны вакытын айтып куялар менә. Кеше китеп бара, кем аны укый ала инде? Трамвайның тукталышында да түгел ул хатта. Трамвай кызу китеп барган чакта кем аны өлгерә? Менә шулай безнең татар халкы курка язмаларны илгән була инде. Пысып кына менә шулай. Имеш. Иң зур бүләге имеш. Хәзер вакытта инде үзгәрде аңы халыкның. Иң зур бүләкте я фатир, я машина. Бергә депутат булган ик. Бер урыс, әйтмим инде фамилиясын. Әйтсә дә буладыр, белмим инде. Белмим. Ишетте күрсә, ачуланыр, яратмас әйтерләр. Тешләрдә юк мискиннән. Әле монда бер теш сынса, борчылып йөрисең. Аның авызында тешләрдә юк. Очраткан им, ничә тапкыр ул депутат булды, шәһәр депутаты. Мин бер тапкыр гына булдым инде. Ул ничә тапкыр инде. Шунас очратты да мине сөйләшә башлады да. Ни дим? Балаларыбызга фатирыбызны биреп куйдык ди. Карчык белән ди. Үзебезгә имеш ипотека алдык ди. Мен әйтәм, кызык балалар өчен. Кадерен беләме? Сез әйтәсез, иң зур имеш бүләк имеш баласына. Әйе, иң зур бүләк. Халыкның инде акыллыгы менә шу машина, һәр кайсына машина төтен, шуны исенә бирергә күңелендә бәрнә. Ул күтәреп чыгасың, анда синең хакың бар. Туктатып мәсәлән, юк. Кайдадыр ашыгалар, билем. Кая ашыгалар? Үзләр менә шу машина алса, бер түрәгә әйләнә инде бик зур. Ул ипотека алса да, ипотека түгел инде шул. Кредит алса, кредитка батып бетерсә, үзе хәерче, өендә ризыгы да булмаса, машина алса, yo, бер нидән кулдан ул ханга, хан султанга әйләнә инде кеше. Машина әйдәп, кышкыра һәркайсына юл бир. Элек бит теге графлар, герцоглар, әллә кемләр гади кешеләрне таптап кына тик йөргәннәр кышкырып. Рәсәйдә дә булган ул теге Пади дип имеш, патишах, патша китеп барганда имеш. Пади, чернь имеш теге. Куллар имеш. Ятыгыз имеш. Хуҗа китеп бара, шул шикелле кутырып кышкыралар, сызгыралар, акыралар. Ул машина эчендә инде хан султан, калганнары шуп. Дөньяга нигә аларны ник яратылган алар дөньяга дирсен. Шундый менә хәзер. Вот. Менә моны аңлый алмыйм, шундый йортларны мәсәлән, юл өстендә бүтән сасык төтен, тавыш. Менә эшкәрәк дисәм, әнә Советлар чорында Чаллыны төзгәннәр мәсәлән. Яңа шәһәрдә дә алсаң мәсәлән, анда ни бер 100 метрмы тирәнлек проспекттан ишкә. Шуннан соң тик анда агачлар, тик шуннан соң йортлар гына төзелгән. Хәзер теге капитализм акча куабыз дип менә камерага төшергәч, ул инде мөсәзрәк кенә тәртип саклый. Шулай итәргә кирәк. Менә ике саф трамвайный линия үрчәтмешли. Тегендә берсе бара, монда берсе бара. Икәү тегелләррәк, ераграк менә теге. Шунда бара, менә тегендә. Менә монда. Элек машиналар да аз буладыр. Шуңа карамастан юллар да аз буладыр, трамвайлар да аз буладыр. Мәсәлән, бигрәк тә көз көнне караңгыча монда иртә редакциядан чыгасың да тукталышка чыгып торасың. Көтеп салкында. Шуннан соң ул да әле турыдан-туры сине үзеңне теге тукталышыңа бармый
Бара-бара бір 7 минуттан, 10 минуттан пересадка, анда тағы жилде салқында. Міне шулай. Шунда халық тулған, тігі бірге эшләгән урыс малай тәдірі. Жол трамвай тул кетіп барғанда совет халқына алып кеттілер деп. Шекілі шундай боладыр. А қазір енді һәр қайсына машина, шунда да емеш трамвайлар, не автобус тулы. Аңлап болмайынды. Тігі Мәскәудә да деймеш. Неше сағат алар қайсы вақытта дей, ішке барып шыққанша пробкада тұралар дей. А шунда да ғұруланалар, машина бар. Тігі орысша айтмышты. Статусны көрсетейінді, статус. Статус орысша түгілейінді ол. Орыс сөзді түгілейінді. Көбісі біз шул тігі хата емеш. Алсақ бір аңламаған сөзіне, yok, яңа сөзіне урыс. Урыста yok, қарасаң аларда андай сөзлер. Статус, шетелден келген сөзлер енді шул. Хатта трамвайда шул. Шуны айтасы келе. Шул статусын көтерілген болып, машина білен ерелер де. Пробкада отыралар deyende. А менә шулай метрода имеш. Парланып ерес келмейлер. Метро бит ул шул күпме хәзер ничә сум тора. Шул акчага бит мунчада керә, парилка бушлай мәсәлән. Мунчага барана парилкалы 200-300 сум түли кеше. А монда метрога түләдә менә парилка сиңа рәхәтләнеп китеп бара. Тын алып булмыйлар анда. Вот. Элек автобус имеш менә шунда килә. Я теге бүтән җирдә бурылып китә. В парк дип туктамыйлар. Мискин кешеләр тукталышта торалар салкында, җилдә кич белән автобус килә дә ялт-йылт в парк дип язган, тагы нәрсә дип шулай китә дә кала, кешене алмый. Булды инде. Бер аякка басып кешеләр эштән кайттылар. Мы строим светлое будущее. А бөтен газетләрдә, телевидение вакытта Чаллыда имеш теге Брежнев шәһәре, юк, Брежнев шәһәре 82нче елны булды ул. Аталды ноябрь айында. Имеш Чаллы набережный, мы строим город будущего, набережный дип. Һәр кайсы уйлады, ни яхшы икән анда дип. Город 21 век дип Комсомольский правда язган. А ул тик урысча әйтмешли, замануха икән, тик теге мискеннәр барсынлар, шунда эшкә керсеннәр дип килгәннәр. Монда вагончыкларда яшәгәннәр, общежитиеларда яшәгәннәр. Ничә ел буена бер юлны рызык булмаган, кием анда бер нәрсәме юк, ашау, инде шул полурабский труд инде үзенә калса. Ярым куллык хезмәт инде татарча әйтсәк. Менә шунда җир астыннан уздырырга юл һаман ясамадылар бит. Ә монда бик авыр җир, менә трамвай юлын үтәргә кирәк. Автобус юлын үтәргә кирәк. Яңадан автобус юлын үтәргә кирәк. Шуннан тагы автобус юлын үтәсең. Тагы аны автобус юлын үтәсең. Шуннан аны трамвай юлын үтәсең. 2 трамвай юлын үтәсең. Менә шунда, шуннан булай итеп чыгып, ушла ясасалар шундан. Урысча әйтмешли, подземный переход. Юк. Акча юк, мискеннәр. Мискеннәр. Нак шушында менә Попат дигән торган 4-5 катлы Попат дигән шул автобусларның җитәкчеләре утырадыр шунда менә. Бина торды шушында, юк иттеләр инде аны. Производственное объединение пассажирского автомобильного транспорта дип кыскача атаганнар аны. Яңа геста грузиннарның ресторанына кирдем. Бәяләре Грузиядә алай түгел, Грузиядә 10 порция бәлки шулай торадыр. Я Таджикстанда акил рестораннарына, анда да тапкыр арзанрак дип буш тора, бер кеше юк, а шунда хакын төшермиләр. Мәсәлән, кофе. Менә теге без нидә Карабашта сөйләде бит. Эшмәкәр миңа. Ниди карбызны алалар да арзан итеп кыйбат итеп саталар. Менә шундый хәл инде хәзер шунда да ресторанда. Соңрак дәвам итәрбез ушыр әңгәмәне. Әгәр дә сезгә кызык булса. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Сау булыгыз, исән, имин булыгыз.